Нью-Йорк шәһәренең уртасында кар табылды. Офигеть. А менә бу дуслар, Бруклин Бридж. Все деньги мира проплывают мимо нас сейчас. Дуслар, мин хәзер Америкада. Кичә мин беренче тапкыр Нью-Йорк шәһәрен күрдем. Чынлап әйткәндә, мин шок каттым. Офигеть. Офигеть. Офигеть, офигеть. Обалдеть просто. Инде бүген минем бар бер көн Нью-Йоркта, һәм мин сезгә бу шәһәрне күрсәтергә тырышырмын. Киттек. You have a little change, huh? Нью-Йоркта булган вакытта син үзеңне кинодагы шикелле хис итәсең. Зур бик биналар, сары таксилар, күп сары такси, күп кенә кешеләр, халык. Шуннан да менә шундый атмосфера. Ого. Статуя свободы монда. Бу оригинал түгел. Алла бирсә әле күрербез. Статуя свободы татарча ничек була икән? Азатлык һәйкәле. Кем белә, языгыз. Карагыз әле. Джимми Фэллон. Беләсезме бу кем? Мин аны бик яратам, карыйм. Әгәр дә белмисез икән, вечерний орган шикелле тапшыру. Ләкин әлбәттә ул Америкада барлыкка килгән. Андый тапшырулар Америкада бик күп. Минем иң яратканым ул Джимми Фэллон алып бара торган. Күрәсезме, күп сувенирлар, кружкалар, подушкалар, шапкалар. Дуслар, моннан тизрәк китәргә кирәк. Монда барлык әйберне сатып аласы килә. Без Нью-Йорк шәһәренең уртасында кар табылды. Менә хәтта бер егет монда уйный. Әйдә уйныйбыз. Син? Хәзер син. Мин? Син. Тәҗәк. Алина, сәлам. Ничек хәлләр? Әйбәт, сезгә ни хәл? Бездә Аллага шөкер. Без хәзер Чайнатаунда. Алина безне алып килде монда. Алина, скажи правила кафе хорошего. Всегда есть очередь, либо очень мало мест. Там, где много народу, там, значит, вкусно. Ну, давай, Алина, хәзер син сөйлә инде. Бу нәрсә? Бу дамплингс дип атала. Манты инде, короче, манты. Кичкенә манты, а эчендә vegetables, так сказать. Брокколи içinde, soğan. Soğanı bütün жердә салалар, так что soğan ашамын димәгез. Кара. Кара без. Майдасында. Так. Ну, эчендә в основном яшел шәпәк как будто. Брокколи içinde в основном. Кебестә, короче, içinde. Bu şak-şakmı? No, you got it. To walk out in. Sweet. Sweet, yeah. How much? 125. Biz Chinatown'da şak-şak satıb aldıq. $1.25 turaydı, Alina 90 cent kaldı. Şak-şakka bik uşağan, qabıb qararбыз. Ayı. İsəmsiz? Әмінә bu dostlar, Brooklyn Bridge. Монда жаяу барга була, сәпиттә, машинада. Монда сәпитчеләр йөриләр. Монда кешеләр. Мин монда барга тиеш. Бик матур күпер, бик матур күренешләр. Күп еллар элек бу күпер төзелгән, анда язылган 1875 елда.
без паркта һәм табылды менә шундый кызыклы музыкаль арт-объект. Хәзер әпипәне уйнап карыйбыз. Ошадымы? Нәгез хәзер сез. Так, бу, по-моему, Фердус Тимаев уйный хәзер. Ага, точно. Вообще, спасибо Алине за лайфхак. Можно посмотреть статую свободы, можно пофоткаться на фоне. Это даунтаун? На фоне даунтаун. Вот такие вот фотографии сделать. Да. Все деньги мира. Все деньги мира вот тут, поэтому приезжайте. Все деньги мира проплывают мимо нас сейчас. Я ставлю, как будто я придумал. Поэтому классная тема. Это бесплатный теплоход, который ходит до Стейтен-Айленда. Можно не обязательно брать там туристический где-то вот там вот, который вас привезет на остров, где статуя свободы. Она небольшая, зеленая. Ничего такого у меня внутри не произошло, когда я это увидел. Хотя это и символ Америки. Менә шундый влог килеп чыкты, сезгә ошады дип ышанып калам. Куйыгыз лайклар, күп кенә лайклар, калдырыгыз комментарийлар, нәрсә тагын күрергә телисез. Һәм әйдәгез шундый ярыш үткәрик. Сез ВКонтактега кирип, Татар YouTube төркеменә кирип, бу видеога репост ясагыз. Мин шул репост ясаган кешеләрдән берсен сайлыйм һәм Нью-Йорктан сувенир алып кайтам. Минемчә шәп. Ярый, күрешербез. Сау булыгыз.